Хәерле кич, дуслар! Җәйге матур кичләрдә ТМТВ каналында сезне кабат мин, Ландыш Нигъмәтҗанова сәламлим. Бер атна дәвамында татар шоу-бизнесында нинди яңалыклар булды икән? Бергәләп туплыйк. Сез яхшылап утырыгыз, ә без башлыйбыз. Киттек! Татарстанның һәм Башкортстанның халык артисты, яраткан җырчыбыз Айдар Галимов тиздән фанатларын яңа иҗат җимеше белән сөендерәчәк. Бу арада популяр җырчы клип төшереп йөри. Үзе дә биергә яраткан җырчының клибы да биюле булырга охшап тора. Нинди җырга клип төшерү процессы бара икәне әлегә сер итеп саклана. Фанатлар инде баш ваталар, ике вариант арасында сайланалар. Я Май кояшы, я Мәхәббәтем минем җырынамы? Җавапның клипның премьерасында гына белербез инде. Түземсезлек белән көтәбез! Куа гомер вакыт куа, куа да куа. Искән җилдәй гомер үтә, көябез шуңа. Вакытыннан иртә йөрәк сер биреп куйма. Яшибез әле тынма гына. Килә көннәр, китә көннәр, килә дә китә. Япь-яшь идек, яшь идек кичә. Килсен көннәр, китсен көннәр, бирешмә йөрәк. Йөрәк яшь дип яшәргә кирәк. Килсен көннәр, китсен көннәр, бирешмә йөрәк. Йөрәк яшь дип яшәргә кирәк. Алсу һәм Азат Фазлыевлар ялдан кайтты. Алар гаилә дуслары белән, шулай ук балаларын да ияртеп, Төркиядә ял иткәннәр. Кешечә ял итеп кенә булмады инде, бер кызык хәлгә юлыктык. Хәзер генә кызык, ул вакытта отельдән куып чыгаралар дип торабыз, дип сөйләде Алсу. Фазлыевлар гаиләсе отельләренә яшереп кенә күрше отельдә яшәүче таныш фотографларын кертәләр. Бик күп фотога төшәләр, барысы да яхшы гына бара. Ләкин фотога төшеп торган җирләреннән отель хезмәткәрләре килеп боларны тикшерә башлый. Чөнки чит кешеләргә отель территориясенә керергә ярамый икән. Ярый Алсу качып өлгергән. Азат хезмәткәрләрне бу минем хатыным дип алдый да фотографны озата. Иң кызыгы, уллары Аяз да бу эштә өлешен кертә. Отель хезмәткәрләре янында фотографны әни дип йөртә. Табигатьнең һәр көне дә җылы аяз тоела. Күңел кояшы әгәр дә сүрелми гел балкыса. Уф, та дими дими, эх, та дими дими, яшәргә дә яшәргә. Гомерләр тик бер бирелә, кадерен кирәк белергә. Уф, та дими дими, эх, та дими дими, яшәргә дә яшәргә. Гомерләр тик бер бирелә, гөрләп кирәк яшәргә. Шатлыклы хәбәр. 17 июньдә популяр җырчы Башкортстанның атказанган артисты Гүзәл Әхмәтова кияүгә чыккан. Шәхси тормышын сер итеп саклаган җырчының инде ел башында ук никахы булган. Хәзер инде туйлары да гөрләп узган. Тормыш иптәше итеп ул үзенә Рафис исемле егетне сайлаган. Туй күлмәген Гүзәл махсус дизайнердан тектергән. Күлмәкнең бизәге 1500 ясалма күбәләк. Яраткан җырчыбызны шундый тантаналы вакыйга белән котлыйбыз. Гаилә бәхете, бәхет-шатлыклар гына телибез. Йөрәгемә таларны син генә бит табасың. Сагыштан сулса күңелем, кабат тычкын саласың. Ходай язсын сөюләрдә мәңге бергә янарга, янарга әле дә син бар, йөрәгемне сагыштан дәваларга. Ходай язсын сөюләрдә мәңге бергә янарга, янарга әле дә син бар, йөрәгемне сагыштан дәваларга. Туган як җырын белмәгән кеше юктыр. Аны татар халкының гимны дип тә әйтергә мөмкин. Композитор Урал Рашитовның иҗат җимешен Вәсилә Фәттахова башкаруында 200гә якын дәүләт ишетте. Ләкин Вәсилә вафат булганнан соң туган якны башкаручылар булмады. Хәзер легендар җырны тамашачылар Элвин Грей башкаруында ишетә алачаклар. Җырчы белән композитор инде очрашып сөйләшкәннәр. Уртак фикергә килгәннәр, мөгаен җырның сүзләре үзгәртеләчәк дигән мәгълүмат бар. Моннан ни килеп чыгачагын вакыт күрсәтер. 17 июньдә зур түземсезлек белән көтеп алынган Конфедерацияләр Кубогы башланды. Санкт-Петербург шәһәрендә узган тантаналы ачышта Татарстанның вәкиле буларак якташыбыз танылган җырчы Алсу туган телендә Ак каен җырын башкарды. Әлеге факт тамашачылар белән яхшы кабул ителсә, зур бәхәсләр аның костюмы тудырды. Җырчы махсус дизайнерлар белән тектерелгән татар милли костюмын киеп җырлады. Ләкин күпләр социаль челтәрләрдә аны осетин, грузин костюмына ошаттылар һәм Алсуны татар милли костюмнарын белмәүдә хурладылар. Билгеле, күпме кеше шул тикле фикер. Артистларны гел хурларлар инде. Кыска күлмәк кисәң дә, милли костюмнан чыгыш ясасаң да, аеруча социаль челтәрләрдә. Иң мөһиме, әлеге зур чарада Алсу тиешле дәрәҗәдә безнең татар милләтебезне тәкъдим итте. Сандугачым, бик сайрыйсың, ни моңың бар бу айда? Мин дә синең кебек моңлы сабыр итәм шулай да. Сандугачым, гүзәлем, тибрәтмә тал үзәгем, түзәргә калгач түзәрмен. Өзелсә дә үзәгем. Ниһаять, сез яраткан, минем көтеп алынган бүлек. Шоу бездә яңа клипны бергәләп карыйк. Игътибар экраннарга. Хыялларым һаман алга дәшә, яшәүләрем тормыш сынавы. Яши белеп җирдә яшәгәндә, бу тормыштан туеп буламы? Хыялларым өмет белән тулы, җырым юлдаш барыр юлымда, җитәкләшеп алга барган чакта, минем кулым синең кулыңда. Язмышларга борылышлар кертеп, Ходай бирә мең-мең сынаулар. Мәхәббәт һәм сөю булган чакта, кабул була барлык юраулар. Хыялларым өмет белән тулы, җырым юлдаш барыр юлымда, җитәкләшеп алга барган чакта, минем кулым синең кулыңда. Кеше килә җиргә сыналырга, чиратлаша бәхет сагышы. Канат куя һаман алга дәшә, ераклардан яшьлек тавышы. Хыялларым өмет белән тулы, җырым юлдаш барыр юлымда, җитәкләшеп алга барган чакта, минем кулым Дамир Зиннатуллин сезне татар эстрадасының яңалыклары белән генә түгел, кызыклы шәхесләр белән таныштырып тора. Бу тапшыру да искәрмә түгел. Бу чыгарылыш өчен Дамир нинди сюжет әзерләгән икән? Хәзер бергәләп карыйбыз. Киттек. Сәлам, дуслар! Шоу-Без командасы бүген Action Paintball клубында. Һәм бүген бездә кунакта татар эстрадасына тәүге адымнарын ясаучы Мәскәү егете Марат Яруллин. Марат, сәлам! Сәлам, Дамир! Сәлам, дуслар! Сәлам, хөрмәтле телевизор караучыларыбыз! Сәлам, TMTV! Всем привет! Ничек хәлләрең? Әйбәт, Аллага шөкер, все нормально. Бүген килдек сезнең матур шәһәрегезгә, Казанга. Ничегрәк юллар, ардырмадымы? Юк, вакыт бик тиз үтте. Без бүген дустыбыз белән килдек. Бик шәп булды, арытмады, все нормально. Дуслар, аңлаганыгызча, инде без бүген пейнтбол уйныйбыз һәм Марат сорыйсы килә, син уйнаганың бармы? Юк, мин беренче мәртәбә генә уйныйм. Мәскәүдә уйнаган юкмыни? Юк, килдем специально Казан шәһәренә уйнарга ул уенны синең белән бергә бүген. Әзерме соң син? Мин әзер, ә син? Мин әзер. Алайса, нәрсәдән? Уйнарга. Юк, куркмыйм. Теге шарикларыннан гына куркырга мөмкин, алар каты эләгә диләр. Әйе, әйе, мин аны беләм. Менә тикшереп карарбыз һәм инде аралашырбыз бүгенге репортажда Марат Яруллин белән. Дуслар, бүгенге уенның тәртибен аңлатучы егет дип әйтәсе килә, администратор Александр. Александр, здравствуйте. Добрый день. Расскажите основные моменты, что нужно учесть. Проведите нам инструктаж. Инструктаж здесь, в принципе, простой, то есть ничего сложного нет. Масочку на площадке во время игры ни в коем случае не снимаем. То есть бывает, шарик попадает в маску, у вас такая краска желтая. Ее не надо снимать, доходите до безопасной зоны. Безопасная зона находится здесь за сеткой. Здесь вы уже снимаете масочку, протираете ее и, то есть, уже возвращаетесь в игру по окончанию первого раунда. То есть первый раунд начинается по свистку, заканчивается все так же по свистку. В упор мы не подходим, не стреляем ближе, чем на 3 метра. Дуслар, бүгенге уенда безгә ярдәм итәчәк Маратның дусты Камиль. Сәлам, Камиль. Сәлам, Дамир. Синең уйнаганың бар инде, әйме? Уйнаганым бар да, бер, наверное, 2 ел тому назад последний раз уйнаган. Әзер дип уйлыйм. Һәм безгә Александр шулай ук ярдәм итәчәк. Безнең ике команда, Александр һәм мин командасы һәм Камиль белән Марат. Исемнәрегез бармы командаларыгызның? Безнең исеме ничек? Юк инде, давай татар. Каммар, Каммар. Юк инде. Безнең пәрәмәчләр без. Мишәр пәрәмәчләре. Безнең команда булачак инде алайса. Экшн, я думаю, да. Безнең команда экшн. Команда синих готова? Готова! Игра началась! Дуслар, шулай итеп уен ахырына якынлашты. Уен кызу иде. Ике команда, экшн командасы һәм инде пәрәмәчләр. Пәрәмәчләр бугай, әйме? Ничегрәк эмоцияләр? Пәрәмәчләр пеште. Пәрәмәчләр өлгерде, булды, кыздылар. Сәктә теге ни булмас, гөнаһы гөнаһы булмас. Шәп. Уен шәп, бик, бик экстремальный, очень интересно. Тагын килер, тагын килергә буламы? Мәскәүдә. Килергә була. Килергә дә, уйнарга да бу. Без сезне көтәбез Мәскәүдә әле. Сезгә реванш. Дуслар, нәтиҗәне дә әйтеп үтергә кирәк. Бездә Александр булу сәбәпле түгел. Белмим инде. Безнең балалар шулайрак, экшн командасында 2 һәм инде пәрәмәчләр командасы 1. Без шулай итеп җиңдек дип әйтәсе килә. Нечестно сездә. Шуңа күрә алар безне Мәскәүгә чакыра, алар аннары соң безне җиңмәкче булалар. 17 яшеннән бирле мин тотындым Мәскәүдә яшәргә. Безнең машиналар кулясада йөри. Тәгәрмәчтә түгел. Һәм дә бездә чәчәкле чәйнектән чәй эчәбез. Кем белән яздырыр идем? Ну, Салават Зәкиевич белән нисәм инде көлерләр. Марат, әйдә, син белән хәзер якынрак танышып китик. Кайсы яклардан син, каян килдең? Иң беренчедән, мин тудым Нижгар өлкәсе, Кызыл Октябрь районы, Актулга авылында туып үскән егет мин. Иң беренчедән ул безнең бөек Рәшит Вагаповның туган авылы. Хәзер кайда торасың? Хәргез көнне мин яшим шәһәрдә, яшим мин Мәскәү, Мәскәү шәһәрендә, зур мегаполиста. Әти-әниләрең белән торасыңмы, үзең генә торасыңмы? Хәзер мин торам ялгыз. Иң беренчедән килдем мин минем апам янына, мине апам алды үзенә. 17 яшендә, 17 яшеннән бирле мин тотындым Мәскәүдә яшәргә. Кара, ә менә Мәскәүгә 17 яшьтә чыгып киттең, әти-әниләрең синең авылда калды. Ничегрәк иде менә зур шәһәргә, зур калага чыгып китергә? Ну, әти-әни инде, ничек әйтим, аларга инде ул берсәк волнительно булды. Сөйләштеләр дә озак, син, сиңа кирәкме ул? Һәм дә инде мин үземнекендә тордым. Мине мин ничек инде Мәскәүгә китүем ничек булды? Иң беренчедән минем сестрам күрде кастинг. Кастинг, объявление, кастинг буенча. Һәм дә миңа шалтырата, Марат ди, шундый-шундый кастинг, кирәк килергә. Мин уже сөйләштем. Шуңа күрә мин озак уйламый киттем Мәскәү калаларына. Кастингта җиңеп чыктыңмы? Кастинг дигәндә нинди кастинг иде ул? Кастинг ул иң беренчедән Нәрсә, укырга кергәнме? Юк, ул агентство, агентство «Фабрика детских созвездий» дип әйтелде, дип атала иде. Анда кирәк иде күрсәтергә үзеңнең талантыңны, җырлап, биеп әйтим инде. Һәм дә синең белән контракт подписывать итәләр иде аның арты, если син узасың. Мин благополучно ул кастингны уздым. Аннары инде миңа предложили контракт подписать. Һәм дә инде дальше гаилә белән сөйләшеп килдек шундый фикергә, что миңа кирәк күчәргә Мәскәүгә. Минем ул вакытта сестрам мәктәптә укытучы булып эшли иде. Һәм дә әйтә инде, Марат, ну нәрсә имеш, йөреп торасың то авылга, то Мәскәүгә, давай имеш, күч, күч яныма, как-нибудь имеш, тырышырбыз инде, яшәрбез бергә, әйе. Һәм дә инде мин бит инде яшь, яшь малай, миңа кызык, озак уйламый күчтем Мәскәүгә, мәктәптә тотындым укырга. Һәм дә шулай ничектер бәйләнде инде. Димәк, инде син 17 яшьтән инде контракт төзеп, үзеңә яшәргә акча эшли башладың. Беренче вакытта әти белән әни һәм дә минем сестрам, братым булыштылар иң беренчедән. Аннары инде кайчан хезмәт, хезмәт минем хезмәт беренче 18 яшеннән инде тотынды. Кайчан мин мюзиклда уйнарга театрда хезмәт иттем. Шул вакыттан инде минем беренче зарплаталарым булды. Иң беренчедән минем акчам юк иде. Менә алайса инде әти-әниләрең белән таныштырып кит әле. Алар синең кая калдылар? Нижгар өлкәсендәме? Әйе, хәзергесе көнне дә безнең әти белән әни яшиләр авылда. Безнең әти өмер буе мәдәният йортында хезмәт итте. Иң беренчедән ул безнең баянист иде. Аннары безнең минем бабакай да артист булып хезмәт иткән, өмер буе баянчы булып. Һәм дә инде безнең әти дә, безнең әтине районда, наверное, да, юктыр бер кеше дә, который белми аны. Безнең әни өмер буе укытучы булып эшләде. Минем дә укытучым булды. Минем класс руководителем дә булды ул. Шуңа күрә безнең творческий гаилә, безнең әти шулай тагы да бер кат әйтәм инде, баянчы. Минем олы братым да баянчы, ул җырчы да. Алар туйлар алып баралар, праздниклар эшлиләр минем сестрам белән. Менә инде безнең әнилә, әни минем шигырьләр дә яза безгә җырларга. Шуңа күрә безнең полностью творческий гаилә. Менә кара әле, сорап китәсем килә, инде син шул татар телендә кызык сөйләшәсең. Ул инде мишәрчә, мишәрчә икәнен аңлыйбыз. Гомумән, авыр түгелме менә аралашканда? Хәзер бит инде татар эстрадасына керәсең, җырлыйсың. Ну, ничек әйтә, ничек әйтергә инде, авыр дип инде җиңел түгел. Чөнки без мишәрләр бит берсәк ц белән сөйләшәбез. Бездә әйтим, безнең машиналар кулясада йөри. Тәгәрмәчтә түгел. Һәм дә бездә чәчәкле чәйнектән чәй эчәбез. Чәй түгел. Ну, ничек әйтәсе инде. Әкрен кенә шулай. Ләкин син камилләш, камилләшү ягына карыйсың инде, яхшырак өйрәнергә. Әйе, әйе, дөрес. Мюзикл дисең, театр дисең, димәк, син театр белән, гомумән, спектакльләр белән бәйле инде, әйме? Әйе, мин иң беренчедән 6 ел уку йортында укыдым. Мин по профессии артист театра и кино. Минем иң беренче адымнарым театрда ул уже 19 яшьләремнән башланды. Мин беренче мюзиклда. Ну, иң беренчедән инде без театр, ул бит бар әлдә институтның театры. Шунда инде беренчедән опыт, беренче курсларда опыт алдым. Аннары миңа предложили катнашырга мюзиклда. Чын. Ә? Чын мюзиклда. Чын мюзикл, әйе, чын мюзикл. Ул аның исеме Маугли диелә иде Мәскәүдә. Син кемне уйнадың? Мин Шерхан, мин тиг Арслан, Арслан була иде, шулай итә. Иң беренче роль синең шул була инде, әйме? Иң беренче мюзиклда, шул ролем иде, дөрес. Да, инде ул зур, зур, әйтим инде, театрда инде да зур сәхнә иде ул. Зур сәхнәдә инде вообще мин бәләкәй вакыттан, 2 яшь ярымда инде беренче минем чыгышым иде. Вот именно мюзиклда иң беренче чыгыш ул мюзикл Маугли. Вот. Ул миңа зур толчок бирде мюзиклның мюзиклларга. Һәм дә инде мин 2012 елда зур проектка эләктем. Ул да булса Stage Entertainment компаниясе. Ул компания мюзикллар белән хезмәт итә. Русалочка дигән мюзиклга эләктем. Флаундер ролендә мине сайлап алдылар. Һәм дә мин 2 ел хезмәт иттем ул театрда. Ул зур постановка, зарубежный постановка, безнең только зарубежный педагоглар безнең белән эшләде. Шуңа күрә ул миңа бик зур опыт бирде. Димәк, инде син чит ил телендә җырлап уйнадың, әйеме? Юк, чит ил телендә түгел. Бездә педагоглар, супервайзерлар, режиссерлар, алар иде зарубеж, Германиядән, аннары Голландиядән, һәм дә переводчиклар инде, переводчиклар. Менә әкрен генә театр белән, спектакльләр белән син бәйле, хәзер инде татар эстрадасына да керә башладың. Ниндирәк максатлар белән килдең син, гомумән, татар шоу-бизнесына? Татар шоу-бизнесы, ну, иң беренчедән минем бит, ничек әйттем инде, мин бәләкәй вакыттан беренче минем чыгышым 2 яшь ярымда Нижегородский Кремлендә минем беренче чыгышым иде. Анда әлдә нинди-ниндидер хәрефләрне дә әйтә алмый идем, уже чыгып җырлаган идем. Ну, минем бит, ничек әйтим, минем күңелемдә татар җыры безнең кечкенә вакыттан ук йортта баян тавышлары иде, татар җырлары иде. Шуңа күрә минем күңелем җырга, җырга, моңга тарта, әйе. Ә менә татар эстрадасында кемнәрнең иҗаты белән кызыксынасың, кемнәрне яратасың? Кечерәк вакыттан инде мин тыңлап үстем безнең уважаемый легенда, безнең Салават Зәкиевичның җырларын, аннары Айдар Галимов, Фирзәр Мортазинның җырларын. Бүгенге көнне инде мин бөтен артистлар белән мин интересуюсь. Хәзерге көнне мин бик интересуюсь зарубежный артистлар белән күбесе. Марат, ишеткәнең бардыр инде, һәрвакытта әйтеп киләләр, татар эстрадасында артистлар күп, яшьләр күбәя дип. Син гомумән моңа әзерме? Үзең яшьләр арасында конкуренциягә каршы торырга? Миңа, мин конкуренциядән куркмыйм, мин вообще курка торган егет түгел. Шуңа күрә мин үземнең юлым белән барам, үземнең җырларымны кешеләргә тапшырамын, бүләк итәмен. Шуңа күрә мин конкуренциядән куркмыйм. Ә менә хәзерге мизгелдә үзеңә тиң ярыңны таптыңмы, йөргән кызың бармы? Менә безгә әйт әле. Минем йөргән кызым хәзерге вакытта ул творчество. Бу гадәти җавап, дөресен генә әйткәндә. Ничек инде, теге йөргән кыз юк дип әйтәсеңме, бармы? Төгәл җавап. Кирәк безгә? Юк. Ни өчен? Шулай, әйттем бит инде, минем иң беренчедән ул минем музыка, ул минем кызым, ул минем творчество, вот это ул минем. Ә фанатлар бар дип уйлыйм инде, синең иҗатың белән кызыксынучы кызлар арасында мәхәббәт хисләрен аңлаткан язучылар бармы ВКонтакте, Инстаграмда? Кызыксыналармы гомумән синең белән яшь кызлар? Аллага шөкер, әйе. Нәрсә язалар? Кызыксыналар, ну, төрле-төрле хатлар язалар инде. Матур җырлыйсың, аннары, ну, ничек әйтим инде, сорыйлар хәлләрне, мин саен кемнәрдер күрешкесе дә кили, әйтим, төрле-төрле сораулар бар. Аллага шөкер, бүгенге көнне арта бара. Мин бик шатмын. Ул Ә менә алар язучылар арасыннан синең тиң ярың булырга мөмкинме? Яисә син, инде минем иҗатны ярата, минем фанат, мин аның белән очрашмыйм. Юк, миңа, мин думаю, что минем күңелемә ул кеше ятса, Мин кеше сайламыйм в любом случае. Главное, чтобы аңларга, иң беренчедән бит инде ул аңларга кирәк бер-береңне. Самое главное, мин думаю, отношениядә. Кем анда фанатка или какая-то там девушка там, я не знаю, из Рублевки, это не важно вообще. Син ул минем өзелеп сөйгән ярым, яратканым бәгырем, гүзәлем. Синнән башка көнем көндә түгел, синең өчен өзелә үзәгем. Сине яратып мине туя алмыйм, күз алдымда һәрчак йөзләрең. Синең көләч матур карашларың, онытылмас кара күзләрең. Сине яратып мине туя алмыйм, күз алдымда һәрчак йөзләрең. Синең көләч матур карашларың, онытылмас кара күзләрең. Күп кенә кеше уйлыйдыр инде, бәлки татар эстрадасында җырларны яздырдың, клипларны яздырдың да, акча керттең дә әз генә, аннан соң әкрен генә концертлар куеп акча эшләргә мөмкин. Җиңел кәсеп тапты дип уйлыйлар инде. Син менә андый әйбергә ничек карыйсың? Вот шул сорауга мин могу әйтергә. Бу дөньяда акча гына, әйтим, акча белән генә булмый. Тем более, иң беренчедән кирәк үзеңнең хезмәтеңне яратырга. Анда күңел кирәк куярга. Әйтим, мин студияларда җырлар ясаганда мин бик каты озак вакыт үткәрәмен. Чөнки карыйсың алай, карыйсың былай, тыңлатып багасың. Вроде где-то не так. Шуңа күрә кирәк акча белән генә булмый. Кирәк күңел, күңел вложить, прожить нужно это все дело. Акча ул яхшы, качан ул бар, и син можешь үзеңнең эшләгән хезмәтеңне, үзеңнең җырларыңны бирергә радиога, бирергә каналларга. Да, конечно. Әлеге мизгелдә синең инде күбрәк вложение, акча кертү бара. Ничә елдан, ничә айдан менә аны кайтарырга теләр идең? Ну, ничек әйтим инде, иң беренчедән аны мин әйтә алмыйм в точности. Ну, бу елны минем хәзер акча турында уйларга точно юк. Чөнки минем кирәк күп-күп эшләргә хәзерге көнне. Ноябрьләрдә Алла бирсә булыр минем, Алла бирсә, Алла бирсә. Мәскәүдә концертымны без планируем, үземнең сольный концертымны. Шуңа күрә бу ел һәм дә киләче ел, мин думаю, только эш, только хезмәт. Аннары инде күренер, Алла бирсә, надеюсь, что все получится. Ә сольный концертка килгәндә, ничә кешелек зал җыярга телисең? Ну, хәзер без сөйләшәбез төрле-төрле кешеләр белән. Music Hall дигән залны хотим анда оештырырга минем концертымны. Ну, анда 600 кешелек зал. Ну, шуның яртысыннан әзе дә килсә, мин шат булырмын. Ялгышмасам, ВКонтакте челтәрендә Иркә белән яздырылган җырыгыз бар. Сез аны бергә яздырдыгыз. Ничегрәк булды бу элемтәгә үзең чыктыңмы, Иркә белән әйдә яздырыйк әле дип тиз ризалаштымы? Әйтим инде, Иркәнең иң беренчедән миңа иҗат ошый. Һәм дә ул үзе бик шәп кеше. Ну, ничектер без аның белән, безнең мин, сестрам, олы братым, без алар белән дуслаштык аның белән, аның белән, аның гаиләсе белән. Һәм дә инде шул фикергә килдек. Ну, конечно же, безнең предложениебыз булды яздырырга аның белән дуэт. Һәм дә ул озак уйламый әйтте, положительный ответ бирде безгә. Яздырдык шундый матур җыр, кирәк яшәргә дип әйтелә. Әмма дә инде мин аның концертында катнаштым, аның үзенең сольный концерты булды. Һәм дә без аның белән дус бүгенге көнне. Вот, шуңа күрә. Менә эшләү дәверендә Иркә менә нинди кеше дип истә калды сине? Иркә, әйтик шулай, эш ул эш, дуслык ул дуслык. Эш вакытында никаких там, Поблажек. Да, поблажек. Это все забывается. Анда Иркә ул якка строгий. Әйтим, эш беткәч, как дуслар, шуңа күрә мин үзем дә шундый. Эштә кирәк, эш эшләргә, ял иткәндә кирәк дуслар белән ял итәргә. Ә менә бу җыр сиңа ярдәм иттеме? Иркә бит инде популяр кеше белән җырласаң, барыбер аның фонында популярлыкка ирешергә җиңел. Ну, булыша. Сиңа булыштымы? Бик күп хатлар килде ул. Җыр бу җыр турында күреп торамын. Халык тамашачы үзенә әйтим инде ВКонтакте добавляет ул җырны, халыкка ошый. Һәм дә инде үзем дә Казанда шулай утырып чәй эчкәндә, обедлаганда ишетеп аламын ул җырны. Конечно, конечно, андый ул бит инде артистка, это же звезда татарской эстрады. Мәхәббәтсез бу дөньяда авыр яшәргә. Ут-суларны бергәләшеп кирәк кичәргә. Шатлыкларны, кайгыларны, сикәлтәле язмышларны кулны кулга биреп бергә кирәк үтәргә. Шатлыкларны, кайгыларны, сикәлтәле язмышларны кулны кулга биреп бергә кирәк үтәргә. Татар эстрадасында тагын кемнәр белән яздырырга теләр идең? Бармы андый кешеләр гомумән? Бу практика сиңа ошыймы дип әйтим? Юк, әйе, миңа, конечно же, хочется тагы да яздырырга дуэтлар, безнең артистлар белән, татар артистлары белән. Ул миңа иң беренчедән опыт һәм дә инде танышу. Бүгенге көнне әйтә алмыйм, кем белән, вот шулай менә алып, кем белән яздырыр идем. Ну, Салават Зәкиевич белән дисәм инде көлерләр. Ә бәлки менә хәзер ишетер безне Салават абый, ризалашыр да. Салават Зәкиевичнең концертларында мин катнаштым 2 ел подряд, шуңа күрә все может быть. Ә менә бу Салават абый белән катнашкан концертлар ничегрәк булды? Ничегрәк эләктең син анда? Бу бит инде теге үзенә бер кызык. Дөрес, әйе, мин 2000дә, по-моему, ничәнче соң? Он бишенче, по-моему, 2014 елда беренче чыгышым аның гына. Һәм дә инде 2015 елда өч концерт подряд җырладым мин анда. Салават абыйның театрына эләгергә теләк бармы соң? Ой. Сез сольно гына эшләргәме? Мин нәктер уйлаганым да юк, ну, ничек әйтим инде, мне кажется, Салават Зәкиевич андый предложение эшләсә инде, әйтим да бит. Андый хәл булса, мин точно не откажусь. Но хәзерге көндә мин тырышам. Беренчедән үзем сольный барырга. Марат, җәйгә планнарың ниндирәк? Казанга килергә телисеңме? Кая ял итәргә уйлыйсың? Ой, ну, иң беренчедән кирәк альбомымны чыгарырга, беренче сольный альбомымны хәзер менә уже вот-вот чыгачак. Аннары берсә ял итәргә кирәк, әти-әнинең йортына кирәк төшеп килергә, әйтим инде үз йортыма. Анда ял итәргә, анда көтәләр. Хәзерге көнне сестрам да, братым да гаиләсе белән андалар инде, мине көтеп калалар. Аннары инде дуслар белән дә сөйләшеп алдык, бер фикергә килдек. Возможно, ят илгә дә, кай булса, море якларына, диңгез якларына очып килергә, ял итәргә. Аннары инде июнь аенда, Алла бирсә, менә хәзер погодасы гына яхшы булсын, клип төшерәбез. Шуңа күрә әллә шундый планнарыбыз безнең. Ниндирәк стильдә клип көтеләчәк? Җыр ул Көтмә мине дигән моңсу җыр. Анда әйтим инде ялгышу турында, про расставание. Шуңа күрә клибы да инде берсәк авыррак, про любовь с таким, с тяжелым концом, наверное, так скажем, булыр инде, наверное. Әлеге җырны Гүзәлия язып бирде дип аңладым. Бүләк итте. Бүләк итте. Ничә җыр бар синең репертуарда Гүзәлия иҗат иткән? Гүзәлия иҗатында минем Тормыш дигән җырым бар, Зәлилә дигән җырым бар, безнең трио Туганнар дигән җырыбыз бар. Һәм дә инде менә Көтмә мине, Көтмә мине. Марат, синең белән шулай кызык кына аралашып алдык. Инде әкрен генә тәмамларга да вакыт килеп җитте. Безнең ТМТВ каналын яратып караучы тамашачыларга теләкләрең бардыр дип уйлыйм. Әйе, иң беренчедән сезгә рәхмәт, шундый матур передачагызга чакырган өчен, миңа бик ошады. Һәм дә инде безнең караучыларыбызга мин теләр идем инде күбрәк кенә елмаерга, яхшы настроениедә булырга, позитивта. Хәзер алда җәй, ял итегез, һәм дә ТМТВ каналын карарга онытмагыз. Рәхмәт. Дуслар, һәм инде әлеге мизгелдә саубуллашабыз. Пока-пока! Hey. Җәйге көннәр озакка сузылса да, бездә эфир вакыты чикле. Саубуллашыр вакыт та җитте. Татар эстрадасы яңалыклары белән бүген сезне мин, Ландыш Нигъмәтҗанова таныштырдым. Киләсе очрашуларга кадәр. Пока-пока! Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр Makeup Ателье – это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам. Центр Makeup Ателье.